Альберт Рамазанов җитәкләгән крестьян фермерлык хуҗалыгы бүген районда киң колач белән үсеп баручы хуҗалыкларның берсе. Ел сайын хуҗалык нинди дә булса үзгәреш кичерә. Җитәкченең хуҗалыктагы бөтен эшләрне планлы оештыра белүе басучылыкта да, терлекчелектә дә югары күрсәткечләргә ирешү өчен мөмкинлек бирә. Узган елда хуҗалык үз көчләре белән өр-яңа ферма төзеп, сафка кертте. Бүген фермада 270 баш мөгезле эре терлек исәпләнә. Шуларның 79-ы савым сыеры. Тәүлек эчендә алынган сөт Илеш сөт җәмгыятенә реализацияләнә. Тоналар каплатылып, бүгенгә 59 баш бозау алынган. Аларның үлеме теркәлмәгән. Бозауны карау тулысынча Альберт Карамов һәм аның ярдәмчесе Андрей Агафоновка йөкләтелгән. Хуҗалыкта маллар бәйсез асрала. Елдан-ел мал саны арту сәбәпле, җәй чорында аларга йөрергә утар киң булсын дигән теләк белән җитәкче ферма яны территориясын киңәйтеп, әйләндереп алу хәстәрен күрә. Басучылыкта үлән җыябыз, печәнгә хәзерләнәбез. Шулык вакытта ферманы реконструкция дигәндәй утар сәбәтәбез бүген көндә. Маллар хәзер ишәйде, бозаулап торалар, сыерлар. Шуңа чыгарып, үгезләрне урын кирәге танарга аерым кирәк бит инде. Шуңа бәлки бозаулар да бар. Шуңа бүген көндә утар эшләп мәшгуль булабыз инде. Ремонт эшләре белән уğraşабыз, уборка хәзерләнәбез, комбайн ремонтлайбыз. Фермада шул азыклар хәстәрләйбез. Бүген шулай эш кипит. Эш бар. Әлеге хезмәтне бригадир Ойрат Омуртазин, эшче Рәмзил Сиддиков, эретеп ябыштыручы Ойрат Шәйхетдиновлар үти. Язмабыз герое шикелле фермерлык белән шөгыльләнүчеләр районның тоткасы дисәк тә ялгыш булмас. Фермерларның ярдәме белән авыл хуҗалыгы тармагы тагы да үсәр, ныгыр дигән нигез бар.